Сәләмәтсез мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Милләттәшләребез тормышында булган кызыклы һәм мавыктыргыч яңалыклар, буларның барысы да безнең тапшыруда. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә татар теле укытучысы Николай Максимов. Ничә укучы миңа әйтә, так хорошо объясняете диләр. Спасибо за урок диләр. Туган ягына 80 елдан соң. Ростовта милләттәшләребез ничек яши? Бүген көндә шәһәребез һәм өлкәбезнең эшендә татарларыбызның урыны бар, өметле һәм зур, киләчәге дә зур дип мин ышанып калам. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Теләсә кайсы кешене бер ай эчендә татар телендә сөйләшергә өйрәтеп була. Бу татар теле укытучысы Николай Максимов сүзләре. Моның өчен аның үз алымы да бар. Николай Максимов монографик хезмәтләр, дәреслекләр, таблицалар, күнегү җыентыклары, татар теленнән программалар, укытучылар өчен методик әсбаплар авторы. Гомумән ул татар теле дип җан атучы һәм телне өйрәнсеннәр өчен армый-талмый хезмәт итүче кеше. Шәхесләр сәхифәсендә Каюм Насыйри исемендәге премия лауреаты, Казанның 48-нче мәктәбендә татар теле укытучысы Николай Максимов. Рус телендә сөйләшүче бала, ул рус баласы гына түгел. Хәзер инде мәктәптә укучыларның, татар балаларының да 90% шул дәрәҗәдә. Аларны да татар телендә сөйләшергә өйрәтергә кирәк. Татар телендә сөйләшергә өйрәтер өчен кагыйдәләр ятлатырга кирәк түгел. Менә гади сөйләм формуласы. Беренче сыйныфның беренче дәресендә үк балалар җөмлә төзергә өйрәнә. Моның өчен формулаларны гына белергә кирәк. Нәкъ физика, химия дәресендә сыман. Татар телен укытып булмый аны. Татар телендә сөйләшергә өйрәтү технологиясе. Технологик процесс, техник термин. Процессның башы була һәм азагы була. Әгәр дә технологик процесс икән, белмичә кергән бала мәктәпне тәмамлаганда татар телендә сөйләшергә өйрәнеп чыгып китәргә тиеш. Николай Максимов әлеге формулалар белән эшләү алымын 1990 елларда татар теленең күтәрелеш чорында уйлап таба. 2004 елда Татарстанда бөтен кеше татар телендә сөйләшә башлый дигән максат куелды. Институтның проректоры килде дә, миңа әйтә, Николай Валентинович, менә шулай, әйдә деканнарга өйрәтик татар телен ди. Дитем, ярар, өйрәтәбез дим. Аларга бит кагыйдә өйрәтеп булмый. Алар профессорлар, дәрәҗәле кешеләр һәм миннән күбесе олы кешеләр. Ул мөгаллим дә, артист та. Галина Казанцева җитәкчелегендәге Айбагыр керәшен фольклоры ансамблендә җырлый. Хәер, укытучыга балаларны авызына каратып тору өчен артистлык сәләте дә кирәктер. Николай Максимов Питрәш районы Керәшен Сәрдәсе авылында 5 балалы гаиләдә туа. Әти-әнисе колхозчылар. Әни әйтә торган иде, кешеләргә ягымлы булып күренсәгез иде дип. Колхозчы кешенең бөтен сүзе. Укытучылык нәселдә булган. Минем бабайлар, әтиемнең әтиләре ягы, ул да Николай. Ул да булган икән укытучы. Дмитрий бабасы 1847 елда үз мәктәбендә авыл балаларына дөньяви фәннәр укыткан. Николай Максимовка мөгаллимлек каннан да килгәндер. Шулай ук мәктәптә укытучыларны күреп, аларга бик соклануын да хәтерли ул. Укытучы кеше бит ул безнең өчен авылда иң тәртипле, иң чиста, костюмнан, галстуктан җыри. Ах, итәсең бит инде. Без чынлап та укытучыларга карап, бигрәк тә ирләргә карап име. Матур бит. Менә шуларга охшарга тырышканмын инде, име. Армиядан кайткач, Казан педагогия институтының тарих-филология факультетында татар-рус бүлегенә укырга керә.
Онда да бик актив булган, яхшы укыган. Шул вакытта аны тел галиме Мирфатых Зәкиев күреп калган һәм Николай Максимовны 5 ел мәктәптә укытканнан соң янына аспирантурага чакырып ала. Аспирантураны бетергәч ул миңа әйтә: "Син мәктәптән килдең, мәктәпне яхшы беләсең, эшләү ничек оештырырга кирәк, аны беләсең ди. Син Фәннәр академиясендә утырып калмыйсың ди. Чөнки син мәктәп юнәлешендә эшләргә тиеш ди." И күпмедер вакыттан соң мине чакырдылар Татарстан институтында, укытучыларның белемен күтәрү институтына. Шунда татар телен һәм әдәбиятын укыту методикасы кафедрасына мөдир итеп чакырдылар. Николай Максимов турында укытучыларның укытучысы дияргә була. Укытучылар белемен күтәрү институтында эшләгәндә татар теле һәм әдәбияты буенча программа бар, укыту стандартлары юк икәнлеген аңлап ала. Мирфатых Зәкиев белән дәүләт стандартлары булдыралар. Шул вакытта 10-11 сыйныфларга дәреслекләр дә төзиләр. Югыйсә чыгарылыш сыйныфларда алар булмаган. 10-11 класс дәреслеге 90-нчы елларда чыкканда чыкты 36 мең дана. Хәзер ул чыга 6 мең, ярым, 7 мең. Татар теленнән бердәм дәүләт имтиханына да әсбаплар, рус балаларының белемен тикшерү алымнары. Татар мәктәпләре өчен 5-тән алып 11 сыйныфка кадәр дәреслекләр төзи. Сана бетергесез. Һәр дәреслеккә укытучыга ярдәмгә методик әсбап та әзерләгән. Николай Максимов мәктәп, шәһәр, район күләмнәрендә укытучыларга семинарлар да үткәрә. Аны ел сайын татар яшьләре көннәренә дә чакыралар. Анда 18 яшьтән алып 40 яшькә кадәргеләрне татарча сөйләшергә өйрәтә. Бу бик яхшы технология икән диләр. Менә мин инглиз телен укытам. Кайткач мин сезнең технология буенча өйрәтә башлыйм, инглиз телен диләр. Аннары ял көннәре мәктәпләрендә татар балаларына менә нәкъ шушы технология буенча татарча сөйләшергә өйрәтәм диләр. Укыйбыз, сөйләйбез, сөйләшәбез дигән китабын 4000 дәнәдә чыгарган булганнар, бик тиз сатылып беткән. Сораучылар әле дә күп икән. Аны тулыландырып әзерләп тә куйган, тик бастырырга акча кирәк. Сөйләм калыпларына нигезләнеп татар теленә өйрәтү технологиясе дигән китапта бастыруны көтә. Ул телне үзлегеннән өйрәнүчеләр өчен файдалы. Тагын рус балаларына татар телен өйрәтү буенча 1, 2, 3, 4 сыйныфларга дәреслекләр дә әзер. Без мәктәптә ияләнгән. Менә язабыз госстандарт, аннары язабыз программа, аннан соң төзебез дәреслекләр, дәреслекләрдә тулган күнегүләр һәм кагыйдәләр. Бала шуларны белмәсә, әйтерсең дөньяда яши алмый. 40 ел мәгариф системасында ул. Үз вакытында Казан авиация институтында эшли. Аннан Казан химия технология институтында 2 телдә укыту үзәге директоры була. 5 ел Фәннәр академиясендә, укытучыларның белемен күтәрү институтында, соңгы елларда 41 мәктәптә укыткан булган. Инде быелгы сентябрьдән Казанның 48 мәктәбенә күчә. Төрле урында эшләп карарга кирәк, көчеңне сынап карарга кирәк. Кемнәрдер курка икенче мәктәпкә барырга. Мин курыкмыйм, чөнки бөтен җирдә дә шул ук балалар өйрәтә беләсең икән, алар сине хөрмәт итәләр. Безнең мәктәптә 715 бала укый бүгенге көндә. Һәм менә шушы 715 баланың бөтенесе татар телен сайлады. Бу инде туган телләр буларак. Николай Максимовны без бик җылы каршыладык. Ул үзенең технологиясын кулланып, укыту технологиясын кулланып, рус телле, рус милләтендәге балаларга татар телен укыта. Мин груша яратам, чөнки груша тәмле һәм файдалы. Мин мәктәптә бик яратам эшләргә. Мин мәктәптә эшләмим, мин ял итәм. Чөнки минем дәрестә без башны иеп күнегү язып утырмыйбыз, без сөйләшәбез. Ничә укучы миңа әйтә: "Так хорошо объясняете", диләр. "Спасибо за урок", диләр. Ничә укытучының дәрәҗәсе булмасын. Иң зур дәрәҗә шул. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.
Devam etәбез. Бөек Ватан сугышы солдаты 80 елдан соң туган ягы Оренбур җирлегенә кайтты. Шарлык районында Төньяк-Көнбатыш фронтының инженер батальонында гади укчы Яхин Бари Фәтхулла улын соңгы юлга озаттылар. Яңа Мусага Мәскәү, Уфа, Оренбурдан күп санлы туганнары кайтты. Әлеге хакта Оренбург өлкәсеннән үз хәбәрчебез. Яңа Муса авылыннан Бөек Ватан сугышына 269 кеше китә. Исән-сау әйләнеп кайтучылар саны 90 гына. Сугыш кырларыннан кайтмаучылар исемлегендә Яхин Бари Фәтхулла улы да бар. Яңа Мусада Бари Яхин инде озак еллардан соң иенә кайтучы икенче солдат. 5 ел элек истабарлар туганнарына Ибәт Каримовның җәсәтләрен тапшырганнар. Аны Тверь өлкәсендә табалар. Яңа Муса авылында сугыш батырлары белән бәйле булган истәлекле урыннар җитәрлек. Әнә бит Бари Яхинның кызы Нәфисә апаның йорты урнашкан урамда авылдашлары Советлар Союзы герое Рамил Абдыршин исемен йөртә. Бари Яхинның 2 кызы исән, Нәфисә һәм Нәфига. Оклы-коралы фотосурәт. Нәфисә Габитованың әтисе истәлегенә калган бердән-бер фото. 41 елда 33 яшьлек Бари Яхинны фронтка алалар. Ул вакытта Нәфисәгә нибары 7 яшь була. Әтигә повестка килде, әти яланда эштә. Ат өстендә бер кеше алып кайтты. Үзен юк сумка, юк ашарга бирегә. Керде дә кычаклап безне дүртү безне ялый башлады. Амында бер ишкилгә яла башладылар, алып китәләр халыкны, бер авыл халкын. Ул әтисен җибәргә теләмәвен яхшы хәтерли. Балаларның соңгы очрашулары була. Сугыштан Бари Яхин кире әйләнеп кайтмый. Үлү турында кагаз да китермиләр. Хәбәрсез югалган дип санала. Туганнары аны шушы көнгә кадәр көтә. Бу хәбәрне ишеткәч, без бик шатландык. Без гурланабыз, безнең бабаебыз шундый булган өчен. Идет почтальон. И мы бежим к этому почтальону. Хоть какую-нибудь новость узнать. Папа жив или нет? Я спрашиваю, мам, а кто еще у нас его родни? Они все умерли уже. Они были сиротами. И бабушка, и дедушка. Һәммә нәкъ 80 елдан соң Бари Яхин Шарлык районының туган яңа Муса авылына кайта. Безгә Яхин Бари Фәтхуллович турында беренче хәбәр август айында килде. Новгородская областьтан шалтыраттылар. Әйттеләр, шундый кеше сездә бармы? Туганнары. Biz anan туганнарын эзләп таптык. Гомер буе ана китә баласын. Гомер буе китә хатын ирен. Ә шул вакытта ятим үскән бала гомер буе китә әтисен. Менә шушы мөгъҗиза бүген безнең Нәфисә апабызга бик зур куаныш китерде. Куаныш дип әйтәсе килә. Сугышчының жасадын Лычкова истабарлар отряды күтәрә. Сегодня будет погребение нашего земляка, которого подняли в Новгородской области, в Демянском районе, в деревне Лычково. Опознали с помощью солдатского медальона, то есть карболитовая капсула. Инженер батальонының гади атучысы Бари Яхин 1942 елның гыйнварында халак була. Сугышчының шәхси әйберләре дә сакланган. Барысында әтиләрен фронттан 80 ел кайтуын көткән 2 кызына тапшырдылар. Карандаши, ремешок и перевязочный пакет для оказания первой помощи. Туган авылы Яңа Мусада аны бөтен гаиләсе җирләде. Бари Яхинның 4 баласыннан аның кайтуын бары 2 кызы гына көтеп алган. 87 яшьлек Нәфисә һәм 90 яшьлек Нәфига. Саубулашканда аны махсус Оренбурдан алып килгәннәр. Бари Яхинның күп санлы оныклары, оныкчыклары һәм аларның балалары батырга хөрмәт күрсәтергә җыелды. Соңгы юлга солдатны авыл белән озаттылар. Туктый яңгыр да яуды. Әйтерсең, табигать та йылы иде. Сугышчы Бари Яхинның җасатлары җиргә барлык хәрби хөрмәт белән бирелде.
Истәбарлар тырышлыгы аркасында тагын бер солдат иенә кайтты. Без хөрмәт итәбез инде, онытмаска тиешбез, истә тотарга. Үзебезнең дуаларыбыз белән, үзебезнең истәлегебез белән безнең шул бурычыбыз дип уйлыйм. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Татарлар. Татарлар тапшыруы милләттәшләребез тормышында булган вакыйгаларны барлый. Дәвам итәбез. Ростовта милләттәшләребез ничек яши? Бүгенге көндә шәһәребез һәм өлкәбезнең эшендә татарларыбызның урыны бар, өметле һәм зур, киләчәге дә зур дип мин ышанып калам. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Ростов өлкәсендә 14 меңнән артык татар гомер итә. Алар бердә. Ростов шәһәрендә татар мәдәнияте үзәге эшли. Анда татар телен укыталар, милли ризыклар әзерлиләр, күркәм чаралар уза. Кыскасы, гөрләп яши милләттәшләребез. Алар белән Ләйсәнә Садретдинова очрашып кайтты. Хәзер сүз аңа. Безне татар дөньясында булган вакыйгалар юлга чыгара. Хәзер без Дондагы Ростов шәһәрендә. Бу өлкәдә 14 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Әнәк менә шушы шәһәрдә 5 меңнән артык. Билгеле инде алар искиткеч матур гамәлләр кыла. Юлга чыгып китүнең дә сәбәбе шул. Аларның иң күп бергәләп яшәгән шәһәр Ростов шәһәре була инде. Монда 5600 татар яши. Ondan soң инде безнең Шахта, Новошахтинск, Волгодонск, Азов кебек шәһәрләребездә 2000-нән 1000-нән артык татар халкы яши. Калган районнарда, өлкәләрдә, кичкенә шәһәрләрдә калган татарларыбыз гомер итәләр. Күбесенчә татар халкы монда күчеп килгән инде заводлар төзелешенә Совет чорында. Ondan соң 20нче еллардан булган ачлык заманында бик күп күчеп килгән халкыбыз Пенза өлкәләреннән Монда 80% татарлар шул Пенза өлкәләреннән күчеп килгән татар гаиләләренең аныклары, балалары яши инде бүгенге көндә. Хәрби кешеләребез бик күп. Дәүләт эшендә эшләүче кешеләребез дә бар. Медицина өлкәсендә зур урын алып торган, үзләренең клиникаларын тоткан кешеләребез бар. Атлар белән шөгыльләнүче кешебез дә бар әле, Ринат әфәнде дигән. Алар ул бүгенге көндә үзенең ат тота торган фирмасы бар аның. Ул анда балаларны атлар белән тергезү, инвалид балаларны атлар белән тергезү эшен алып бара. Ипотерапия дигән эшләр белән шөгыльләнә. Менә шундый бүгенге көндә шәһәребез һәм өлкәбезнең эшендә татарларыбызның урыны бар, өметле һәм зур, киләчәге дә зур дип мин ышанып калам. Сүздә юк. Шулай булмаса Ростов шәһәрендә менә шундый татар мәдәнияте үзәген булдыра алырлар идеме? Үҗәт көчле милләттәшләребез гомер итә монда. Оештыру эшләренә гомумән яңа проектларга нәкъ менә яшьләр алынган. Сложно терять культуру. Мы находимся далеко от исторической родины, за 1000 километров. У нас там практически не осталось никого из родных. То есть нам поехать, очень мало кому есть поехать в деревню. И поэтому здесь мы объединяемся вместе, стараемся сохранить свою культуру, язык и обычаи. Я biraz насилибез, мында бар уроки татарского языка для деток и для взрослых, и здесь будем ходить всех, изучать и улучшать язык. Потихонечку собираемся, не так много, как хотелось бы, но потихонечку будем надеяться, что центр способствует увеличению нашего движения молодежи. Я уже потихонечку давно входила в это наше сообщество, но больше всего сподвигло участие в конкурсе «Татар-Кызы», который проходил полуфинал в Казани. И после этого захотелось еще больше узнать язык, татарскую культуру, и вот с тех пор как-то больше времени пытаюсь уделять нашему центру. Әгәр үткәннәрне барласак, 20 елга якын бу оешманың үз бинасы булмаган. 2019 елда исә Ростов өлкәсе губернаторы һәм Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның рәсми очрашуы вакытында оешмага яңа бина бирү турында карар кабул ителә. Һәм менә ул әлеге бина инде әйбәт итеп төзекләндерелгән һәм җиһазланган. Самое вовремя. Как раз сейчас обстановка шунда. Мечеть, бар, и центр татарский должен был организовать. Монда центр ачканы бик рәхмәт. Аны инде бөтенебез кушылабыз. Бunda йөрәбез, бер-берен өйрәтәбез. Үз телебезне онытмыйк.
Безнең 3 бала, 3 кыз. Ikisi de Rostov şəhərinin 50-ci liseyində bilim alır. Mədəni üzək açıla digəndə indi biz indi bik şatlandıq bu xəbərə. Həm şatlanıb yerləşək biz Allah bilsə tatar dil dərslərinə indi mədəni çaralarda, sport çaralarında, saban turlarında aktiv qatnaşabız balaları biz tatarcha şiirlər söyləyib, tatarcha җырлыйлар. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Дондағы Ростов. Мең 1920 еллар башында Совет хакимияте, мөселман җәмгыяте, җәдидчеләр белән кадимчеләр арасында низахны көчәйтә. Мәсәлән, башкорт мөселманнары диния нәзарәтен котыртып, аерылуга үтәрә. Шуңа күрә СССР мөселманнарының бердәм дини үзәге оешмый кала. Ләкин исламга басым христиан диненә караганда җиңелрәк була, чөнки Урта Азиядә яшәүче халыкларга Совет хакимиятенең теләкләрен җиткерер өчен нәкъ менә ислам динендәге илчеләр кирәк була. Ләкин 20-нче еллар ахырында вазгыять кискен рәвештә үзгәрә. Тулырак Тарихи ватан сәхифәсендә. 20-нче гасырның 20-нче елларында мөселманнар бөтенләй дини гыйлем алудан мәхрүм ителә. 1928 елда Үзәк комитетының сәяси бюросы төрле кануннар чыгарып, бөтен дини уку йортларын яптыруга ирешә. Дини белемне алырга һәм бирергә мөмкинлек бары тик НКВД яки ЦИК рөхсәте белән генә була. Җыелышлар ясап, үзлектән дини гыйлем алу да тыела. Ул елда Казанда рәсми рәвештә ачылмаган мәдрәсәне ябу буенча зур җинаять эше дә кузгатыла. Шулай итеп, дин әһелләре һәм аларга якын булган кешеләрнең дәрәҗәләрен халык алдында бетерү эшләре башлана. Шулай хакимият дини басмаларны чыгаруны да туктата. СССР мөселманнары үзәк диния нәзарәте үзен саклап калыр өчен Урта Азиядә дә үзенең дини оешмаларын көчәйтергә тырыша. Самарканд, Какант, Андижан, Наманган, Маргилан, Иске Бохара, Хив һәм Кыргызстанда шундый үзәкләр ачылып ала. Ләкин Урта Азия илләренең диния нәзарәтләрен берләштерү буенча эш килеп чыкмый. 1929 елдан соң күпләп мәчетләрне ябу һәм җимерү кампаниясе башлана. Казакстан, Кыргызстан, Төркмәнстан, Үзбәкстан, Азәрбайҗанны да читтә калдырмыйлар. Халык күтәрелә башлый. Шуннан соң Совет хакимияте бераз туктап ала. Ләкин алга таба атеистик фикерләү мәдрәсәләрне ябу һәм кешеләрне диннән айыру сәясәте халыкта гыйбадәтханәләргә тартылу теләген юк итә. Мәчетләрнең манараларын кисеп, алардан складлар, кибетләр, клуб һәм башка конторалар ясыйлар. Ул елларда коллективизация белән бергә дин өлкәсендәге кешеләрне эзәрлекләү дә киң калашала. 1930 елларда инде дини тормыш рәсми алганда СССРда бетә. Булганнарын да гел тикшереп кулга алып, җәзалап торалар. Халыкның күпмедер өлеше кача-пуса булса да намаз укып, дини йолаларны милли гырыф-гадәт астына яшереп куеп, күңеле белән барыбер Аллаһы Тәгаләнең барлыгына ышанып яши. Тапшыруыбызны Рауил Фәйзуллин шигырь юллары белән төгәллибез. Мәгълүм, дөнья көтү заман өчен файдалырак телләр барыда. Тик шунысы хак, фәкать туган телдә иман иңә кеше җанына. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Иртәгә кабат очрашырбыз. Исән-имин яшәгез.